Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Basmaz tağına idem baskışına baskışların badiyan ağaçı Süymez tevne idem Sin yan yamını Gakıllarım dünya bəhəsi. İskitkiş мұң. Şişmelerden yılgalargan dengizlerge gine barıp koşulu tügül daryalar bulup, taşularını күзалларга була bu тавышны ишетip. Әйе, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, була моңнар, бу атка бер туган тавышлар була. Кем бу дисездер? Әйе. Күзгә күз карашып тапшыру чираттагы чыгарылышын без Татарстанның халык артисты Фердинанд Салахов торган матур йорт ичиннән алып китәбез. Якынрак килегез. Бүген ул безнең кунагыбыз. Сәлам юлладык. Фердинанд, хәерле көн. Хәерле көн. Искиткеч башлангычы дип әйтәсе килә. Һәм безнең Башкортстан тамашачысына әйтеп тә тормастан, зәңгәр экраннардамы, радио дулкыннарындамы бу тавыш яңгырап китү белән сөтләр таша хуҗабикәләрнең кыймаклары кия. Шәхсән мин үзем шундыйлардан. Башка эш белән мәшгуль булган көннәрдә аларда турып тора. Җыр тәмамланганчы. Без шулай кабул иткәнбез, сирәк кенә, тансык кына ишетеп өйрәнгәнбез бу тавышны. Гәрчә инде якын итеп белгән кеше язмаларында таба, изли, менә минем кебек кабат-кабат ул кешене күрү теләгендә яши. Шуңа күрә бик күпләргә сирәк ишетелү сәбәпле Туган тел каналында халыкның сусыннарын басасы килә бүген. Хозур шундый күренеш, йортында үз кулларым белән күп эшләнгән әйберләр ичендә кунак булып утырсын әле бүген Туган тел каналы үзе һәм безнең телевизор караучыларыбыз. Ничек кенә кәефләр? Менә бүген миндә сез Туган тел тапшыру кунакта, мин шиксез шат, әлбәттә, аның исемен әйткәч, инде үземдә ишемдән инде Туган тел дигәч, Туган тел это әни, ватан, бөтен шушы сүз эченә кергән. Мин үземдә зур җаваплылык тоям, дулкынланам әлбәттә. Чөнки бу ниндидер бер күңел ачу манзара гына түгел, бу сүздә, бу тапшыруда мин сизәм ниндидер проблемалар турында сөйләшергә тиешбез, язмышыбыз турында сөйләшергә, шәхси язмыш, ил язмышы, тел язмышы турында аларга тиештер дип беләм. Чөнки Туган тел ул һәр вакытта да бер авыртып торган, йөрәк ярасы булып торган, һәм шул вакытта шатландырган, кешене яшәткән, милләтләрне берләштергән. Без татар телендә булсак, башка милләтләр башка телдә булсалар да, без туган телебездә аралашабыз. Төрки телләрдә без бөтен дөнья буйлап сәяхәттә булабыз. Менә без бүген Татарстаннан Башкортстанга сәяхәт кылабыз. Фәкать тел аркасында, туган телебез аркасында. Менә ишетәсезме, телевизор караучылар, сөйләшүен дә, сөйләмен дә тыңлап туйгысыз. Күп кенә артистларыбыз сәхнәдән үзе җырлаган җырны да игълан итми тора, кыенсына, чөнки менә шул әле әйткәнчә, туган телебезне Фердинанд кадәрле күңелдән кичереп
сөйләп әйтә белмәгәнлектән, бу ярлылык күпләре бездә, шуңа күрә менә кайсы тарафлардан үрнәкләр алып, бүген рәхәт кичереп утырыйк әле. Фердинанд, барыбер да якынайтасым килә халыкны синең бәләкәй чакларга, үскән чакларга. Шундый моң, ул бәлки банайлырак булыр шул туган яктан башлау, күп тапшыруларда кабатлана, ләкин безнең Башкортстанга синең хакта ни сөйләсәк тә тансык. Китик туган ягына. Беләсезме, моң турында күп сөйләшәбез инде, минем хакта тапшырулар күп эшләнде һәм алар һәр вакытта да шушы бер сүзгә бәйләнгән. Моң, югары диапазон, тавыш һәм туган як. Мин бик күп бу хакта яздым да әйттем дә, моңның ватаны авыл. Мин авыл баласы. Таш шәһәрдә туып үскән кешенең аның үз моңы бар, әмма ләкин ул авыл моңы белән ярыша алмый беренчектә. Чөнки авылның табигате, аның суы, һавасы, кешеләре башка вазгыять. Анда башка моң, анда башка йөрәк тибеше, башка ритм яшәү. Шуңа күрә моң дип әйткән вакытта, Гаяз Исхак әйткән, моң дип җылап утырган кешенең аның киләчәге дә юк дигән. Без бу хакта күп сөйләшәбез һәм моңсызлар да бу хакта күп сөйләшә. Мин инде сез бу хакта әйткән вакытта әйтергә тиешмен моңның каян килгәнлеген. Монда әлбәттә инде авыл җирлегендә туып үскән әти әниемнән күчкән моң. Безнең нәселебездә профессионал җырчы бар. Әниемнең бер туган абыйсы Татарстан радиосы ачылгач, ул 30-нчы еллар башында ачылган. Ул вакытта язмаларсыз басып җырлаганнар. Килгәннәр, иртәнге тапшыруларда җырлаган. Һәм аны сугыш башланыр алдыннан 39-40 еллар башында Казан Мәскәү консерваториясенә укырга җибәргәннәр һәм ул үзе теләп 41-нчы елда сугышка киткән һәм әйләнеп кайтмаган. Безнең гаиләбездә аның язмалары, аның тәлинкәләре саклана, ул граммофонда гына уйный. Бүгенге системада без берничә ишетә алмыйбыз. Лирик драматик тенор Рахип Җиһаншин. Әлбәттә каннан килгән һәм мин шушы ул кан каян килгән? Ул каным да минем авыл җирлегеннән килгән. Шуңа күрә туган як, минем туган ягым, мин ватаным дип әйтәм, төп ватаным. Казан инде мин 46 ел яшәсәм дә ул минем кече ватаным, нишләсәм дә, мин монда иҗатта туган кеше. Физик яктан мин Татарстанның Апас районы Чуйбураш дигән авылда туган. Әти әнием дә җырлыйлар иде. Әбием дә минем менә 1800 елда туган әбием безнең Курайда уйный иде. Ул әлбәттә мин татар Курае, башкорт Курае дигән әйберне белмим. Әмма ләкин Курай моңы миңа бүгенге көнгә дә бик якын. Бик күп җырларымда мин Курай, менә уелларны без Курай белән башлап, эскадроннарны Курай белән, Буранбайларны Курай белән мин язмаларым, җырларым бар. Шуңа күрә һәр бер Курай да бит авыл җирлегендә генә үсә. Таш шәһәрдә үсми бит ул. Ул авылда, кырларда, болында. Шуңа күрә моң авылдан килә һәм әти әниемнән, бабаларымнан мирас булып күчкән бер бүләк миңа Ходай тарафыннан. Аннары бик горурланып, мин әби тәрбиясендә тәрбияләнгән. Хәтта язмышымның кечкенә чаклардан үскән вакытларында 3 әби юнәлеш бирелүдә билгеләнә дигәнендә тыңлап бетәсе килә бит. Минем язмышым менә мин сугышта узмадым, окопларда да ятмадым, кара каршыда ятмадым, әмма ләкин мин трагик язмышлы кеше. Чөнки мин бик күп авырулар кичердем, бик күп хәсрәтләр күрдем, һәм мин аларны һәр вакытта да ничектер җиңәргә тырыштым. Ходаема әйттем, ярый әле Ходай Тәгаләм шул гына мин дип. Шушы менә авырлыклар килгән вакытта мин уйлыйдым, мин җиңәчәкмен, минем өстемдә дуга бик күп дип. Чөнки әбиләрем дә, әниләрем дә, әнием дә бик күп миңа шундый изге, менә Коръән сүзләре белән күп миңа теләк теләделәр. Менә балалар, оныклар, әбиләр, бабалар белән үсәргә тиеш. Хәзерге заман әби бабалары әлбәттә инде алар дин белән бик бәйләнгәндә булмаска мөмкиннәр. Әмма ләкин мин дини әбиләр белән яшәдем һәм минем өстемдә дуга бик күп. Шул миңа бик ярдәм итәдер дип беләм. Мин 5 вакыт намаз укый торган кеше түгел, әмма ләкин Алланың бар дип беләм, бер дип беләм һәм мин аңа ышанам да. Һәм соңгы вакыт аралыгында 9-10 еллап әнине дә үз тәрбиясенә алган кеше буларак та менә ул яктан Аллаһ Тәгалә сиңа теге бөтен игелекләр, изгелекләр дуга кылынып килә дигән сүз. Ананы карау балаларның бурычы, бу изге бурыч. Ана баласын куйнына кысып йөрәк астында үстерә, дөньяга китерә, аннан инде ул үзе балага әйләнә. Без инде әнкәйгә соңгы елларда кызым дип бирдек. Малайлар да, минем малайлар да кызым дип әйтәләр. Ул аны күнде башта, сәерсенә иде. Чөнки безгә аны шулай тәрбияләү, бала итеп тәрбияләү үзебезгә рәхәт иде. Ул үзе дә моңа каршы түгел иде. Әлбәттә инде ул әни икәнлегемне онытмыйдык. Аның әни икәнлеген. Һәм шушы
10 ел ішінде біз бірге яшадық. Ол менің биографиямны һәм минем ишемне җылтып тора торган әйбер. Мин әниемә кадәр хөрмәт күрсәтә алдым. Әмма ләкин әтием белән әбием менә бик иртә киттеләр. Мин 13 яшында әтидән калдым. Инде институтның беренче курсында укыганда әбием дә китеп барды. Мин аларга кадәр хөрмәт яшьлегем белән күрсәтә алмый калдым. Ну ул шушы тулылан булмый калган теләкләремне мин хәзер апам белән тулыландырырга тырышам. Менә бит күчә килә. Шушы мәрхәмәт күчә килә һәм ул зур фатихалар булып һаман алардан кала килә. Инде бу шәхси тормышка кагылышлы булган шул тирәдә берникадәр буталып китәбез инде, Фердинанд. Менә бик күп сораулар тудыра Башкортстан халкы, бик кызыксынып шәхси якны күзәтә артистның. Кызык бит инде аның гайбәтле ягында күзәтә, ул әйбәтле ягында күзәтә, аның яхшы ягыннан бигрәк тиге гайбәтен күбрәк күзәтә. Ул безнең Башкортстанда бер дә Татарстаннан калышмый ул якка инде менә бүгенге көнне әйтергә кирәк. Мин шәхсән ишетеп беләм, син гаилә корып, матур итеп ике шалкан кебек җигет үстергән кеше. Һәм бүгенге көнне ялгызлык. Нишләп шулай килеп чыккан? Әле мин ялгызлык дигәч тә мин әле аерылып китүләр булганмы дигәч, сорау биргәч әле тапшыру башында да юк, кем әйткән, бер вакытта аерылу булмады, ләкин инде безнең арада төрле менә шул авыру китүләр дә бар, фәләне бар, ләкин балаларым, оныкларым дүртәү булып әле игълан ителде бит синең тарафтан. Бергә яшибез, ләкин сәбәпләре төрлечә булып китә. Аның арасында төрле гайбәтләр булган әйбергә дә урынны шаккына тарайтыйк әле. Үзең сөйләп кит әле. Мин һәм әйтәдер, сөйләсеннәр, теләсәнчә сөйләсеннәр, артист өчен ул реклама диядер. Әмма ләкин мин бу рекламага бик мохтаҗ кеше түгел. Беләсезме, аның тарихы бар төптәнрәк. Мин 28 яшында онкология белән авырдым. Һәм мине инде хастаханәдән өенә китеп үлсен дип өйгә озаттылар. Һәм мин авыр хәлдә идем. Җәмәгатемнең, Раиләнең әнисе, әни дип әйтәбез инде, мин рәхәтләнеп әни дип әйтәм. Чөнки ул өчен менә безнең кияү белән төш урыш әйткәндә кайнана айырмасы юк иде. Кешеләр гаҗәпләнәләр иде, без бергә булган вакытта әйтәләр иде. Ой, сезнең улыгыз шундый дип, улым түгел, кияүм дип әйтәргә яратадыр инде ул. Яни безнең авырды, шулай авырды һәм үлгәндә, үлер алдыннан ул безнең фаҗигале килешеп үлде. Кызганычка каршы минем кулымда җан бирде ул. Менә вафаты алдыннан ул әйтте. Менә мин авырган вакытта, мин инде бик җиңел генә идем, 30 килограммлы гына кеше, бер дә 77 буем белән. Ул мине аркасына асып Ульяновскига алып кайтып китте. Менә бит. Шундый тәрбияләп, аннан соң инде үземнең укытучым мине Мәскәүгә затты операциягә сөйләшеп, монда Флоргаев дигән фониатр врач бар иде. Ул үзенең фәнни җитәкчесе, научный руководитель хирургка Полонов Михаил Яковлевичка алып китеп, шунда соң килдегез, операция ясамыйбыз, алмыйбыз дип торган чакта да Флоргаевны мен аны 7 ел караган тәрбияләдем, аннан соң ул Флоргаевны ул ялгыз калган иде. Флоргаевны юксың түгел, үзем ассистент булам, менә шулай әйтәргә кирәк, бу әйтәргә утыртып операция ясадылар. Һәм мин исән-сау кайттым. Кайтып кайткач, әнинең васияте үлер алдыннан шундый булды. Менә чөнки әнинең беренче кызы Рәдифә инде ул, минем җәмәгатемнең апасы, ул бер туган апасы, авыру. Аны 5 яшында вакытында егып төшереп, шулай шул хәлгә калдырганнар. Мин үлүдән курыкмыйм, әмма Рәдифәм кала диде. Кемгә кала? Раиләнең үзенең дә сәламәтлеге юк, Фәймә минем балдыз инде, Фәймәнең аның торырга йорты җире кичкенә, сиңа кала диде. Бу васият. Әни Рәдифәне миңа васият итеп калдырды. Мин эшләп торам, һаман. Анан әти бар иде, әти исән иде. Әти дә ялгыз калды әнидән соң. Һәм Раиләне без сөйләшеп, нитеп, җәмәгатемне Ульяновскига кайтып, пенсияга чыкмаган иде әле, шунда кайтып яшәргә. Рәдифәне карарга кирәк иде, ташламаска кирәк иде. Монда алып килергә әти килмәде. Юк, мин шушында яшим. Шуңа күрә без Раилә белән килешеп, ике арада, аннан соң инде гайбәт китте инде, яйланнар, фәлән дигән. Ну, атса да сөйләсеннәр, атса да кирәк. Минем турыда сөйлиләр бит. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ шөкер, без шундый дус. Хәзер инде беләсезме? Мәхәббәт дибез. Аллага мәхәббәт башка фазага күчә, жәлләүгә күчә. Ул мискин жәлләү түгел, якын итеп жәлләү. Менә иртә белән балаларын бакчага уятырга жәл бит ул, бала бит ул. Салкын, җылык ятагыннан аны
Койныңа кыстырып трамвайларда салкын машиналар урамга чыгасы келмей. Үлкен әйгәч, менә хатынна да шулай. Шунда креслога утырып йоклап китә инде ул. Яшьрәк булса, нәрсә йоклап утырасың, барып кит инде дип әйтергән. Юк инде хәзер алып килеп, аның шәлен өстенә ябып куясың, йоклап китсен, уянып алып кирип, анарсын кирип ятыр инде бу дип. Менә шундый мөнәсәбәттә инде без. Без хәзер шундый фазада. Durmuş eydersin kine var dünya tuzlu var dünya tuzlu sanduş bir sayrı suzu suzu can kıstı gitkendi dağdasın Малайлар белән мөнәсәбәтләр оныклар белән яхшыдыр дип уйлыйм инде. Әле килгәндә бик матур оныклар яратадыр, сөядер, бик җылысың, бик тел белән җылытасыңдыр, бигрәк матди ягы турында сөйләмим дә инде. Матди ягы турында бөтен яклап алар өчен изелеп тора торгансыңдыр. Кайбер менә әлеге вакытта салкынлык, бер-берсен аңламау вакыт куа. Вакыт куа, синең вакытың юк кеше, син менә безгә дә шак вакытыңны бүлдең. Әле бездән соң артабан хәзер генә синең графикта әллә ниләр язылып куелган. Менә без килеп кенә сөйләшеп кенә әле кирип өлгердек сиңа. Шуңа шуның арасында да мин уйлыйм син оныкларыңны жан белән, күңел белән, телең белән, сүзләрең белән дә менә куеныңдагы кебек җылытып, өркетмичә бөтен кешедән сакта кебегрәк бер ниндидер бер илаһи бер зат кебек алар өчен торасыңдыр. Мин әле менә аркам өшеп китә, үземдә дә оныклар булгач, шуңа шулайдыр дип уйлыйм. Шулай матур итеп яшәргә сиңа алдагы елларда да Ходай Тәгалә исәнлек бирсен. Синдә дуа күп дигәнеңә дә ышандым, инандым. Бу сүзләрдән соң тынычланганнардыр инде, аннар инде бер гайбәттә сөйләмәсәләр, үзең әйтмешли, ничек инде ул Фердинанд кадәр Фердинанд булып, бер хилафлыкта, бер ялгышлыкта булмаса, бер кемдә дә булмаганны булмый бит инде. Миңа булай да 38 ел сәхнәдә эшлим, бер дә минем турында бер нинди гайбәттә чыкмады. Менә безнең бар Рима Ибраһимов турында бер нинди нәрсә, башкалар турында, Хәмдүнә турында нәрсә генә сөйләп бетермәделәр. Аның яртысы да чиге дә дөрес түгел инде. Хәзер бит махсус сөйләтәләр, махсус ДНКларга китерәләр, теге шоу проектларга алып чыгалар. Кайдадыр тегендә баласы табыламын да, куркып яшәмисеңме, бирәк кайда малай кызларым эзләп килмәсен. Юк, әлхәмдүлиллаһ шөкер. Чөнки бүлмәләр бик матур булсалар, яхшы йортлар, бүлерлек әйбер күп. Хәзер шуны эзләп киләләр. Безнең бүлерлек әйбер тәгаенләнгән, Тынычландырыйк. Аның бар кешесе, алар туганнар, алар үсәләр. Менә мин яшим бит әле яшимне, без сөйләшкән хәлләргә бөтенләй бәйләнмәгән. Моннан 6 ел элек мин сәхнәдә эшләгән вакытта 24 ел эшләгән минем белән бергә Рафик Аганов дигән егет, ул Салих Сәйдәшевнең каныннан, тамырыннан килә торган музыкант, физика-математика фәннәре кандидаты һәм Московская консерватория пианист иде ул. Без анда 24 ел бергә эшләдек. Сәхнәдә эшләгәндә ул сәхнәгә җыгылып үлде. Топас итеп әйткән вакытта. Разрыв аорты сәхнәдә басып торганда. Мин микрофон тотып басып калдым һәм миндә шуннан соң депрессия булды. Мин бер нәрсә белмим. Ул ул кешегә иҗатым белән бик бурычлы. Чөнки без бер туган, ул минем әтием дә иде, әнием дә иде. 90 елларда мин 2 никаш, 3 никашны күмдем, 20 көндә 2сен күмдем, 1 елдан соң 3-сен күмдем, җирләдем. Менә шул вакытларда ул минем белән булды ул. Ул гел яхшыда да булды, уңышларда да булды. Без аның белән бөтен дөньяны әйләндек. И бер секундта юкка чыкты ул. Минем бер ай тавышым булмады бөтенләй. Сиңа бик күп тапкырлар тавышыңа депрессия бирә торган очраклар булган. Гел фаҗигалар күп булып торды. Аны бәлки җиңел генә итеп үткәргә дә булгандыр, әмәләки мин алай итә белмәдем. Мин чөнки шушы кеше белән мин иҗатта үстем, ул миңа бик күп нәрсәләрне өйрәтте, чөнки ул тәҗрибәлерәк иде, алданрак килгән иде ул сәхнәгә. Ул Әлфия Абзаловлар белән эшләгән кеше, көчле музыкант иде. Ул инде мин Фердик дип йөрде. Фердик бар ятып тор, бар ялыйт, хәзер киләм, микрофонны бирәм, комачалап йөрмә әле. Әйттем бит инде бар кит дип. Менә шулай минем турда кайгыртып, шулай һәм бу
Бітті. Bir секундта Bir sekundda. ауды юққа шықты. Мен бір нәрсесіз қалдым. Менде бір фонограмма жоқ, бір музыка, бір нәрсе жоқ менде. Ну, аны фонограммасын нелерін ішлерге болайында. Ну, үзе жоқ еді ол. Үзе. Һәм шундан соң мен енді Ринат Муслимовқа, шағыр Ринат Муслимовқа, һәм Марсель Ивановқа енді müracaat etip, менә шушы яшим бит яшим әле чыкты. Аннан соң соңыннан чыкты инде уйланулар китте. Әлі мен бит әле 58 yaşında тагын онкология белән авырып 3 ел рәттән операция кичердем Мәскәүдә. Анда мен бер концертымда, Казанда концертында операциянан соң кайтып, мен инде икенчесенә барырга тиеш идем. Казанда концертлар эшләдек. Анда мен тамашачыга шундыйлар. Минем бу кайтуыммы, китүемме мен үзем дә белмим. Ләкин мен сезгә җырлыйм. Анда ул ады шундый җырлар да бар иде. Чөнки җырчының аның иҗаты үзенең биографиясе белән бәйләнеп бара. Аны кычкырып бирүдә бер мәгънә дә юк. Минем шундый мөмкинчелегем бар. Мен үземнең бүгенге халәтемне җыр аша әйтә алам. Ул халәт бит миндә генә булмаска мөмкин. Ул башка кешедә дә булырга мөмкин. Мин генә бит бу дөньяда яшәмим. Миллиардлар кешеләр яши. Тыңлаучылар минем турыда. Һәркем үзенеке, үз язмышына да кагылышлы булырга мөмкин. Менә минем Акҗанның Бибисара дигән җыр бар. Ул турда журналист, менің жақын достым инде ул, аның үземдә китаплары бар. Гөлназ Шайхи залда концерт тыңлап отырганда, Акҗанның Бибисараны җырлаганда, борылып карыйм, бер абзый җырлап утыра ди. Бибисара нәрсәсе җырлаган, сүз дилбегә юкә шана. Сүз дилбегә юкә шана. Алып булмый акчага. Сырқауларға давалар бар, сағынуларға юк шара. Сүз дилбегә юкә шана. Җыр бөтенләй мәхәббәт турында түгел. Бу менә шушы сугыш вакытында, сугыштан соңгы әтисез үскән балаларның, авылда үскән балаларның сүз дилбегә Алла арбасы тартып үткән авыр язмышы турында. Шул кеше тамашачы шуны узган һәм уларны үзенең итеп кабул итә. Менә бу яшим бит яшим дә шулай ук башкалар язмышы аша да узарга мөмкин. Шуңа күрә мин аны репертуарыма алдым. Ул җыр 16-нчы елда ел җыры булды һәм мин аңа милли премия бирделәр шул җыр өчен. Ул 001 булып барды. Фердинанд Салахов кичкенә чактан ук башка бик күп артистлардан аермалы буларак, дуслар, мин бәләкәйдән ук беләм артист булачагым дигән. Әйе, мин чөнки Ни белән бәйле булды? Кан белән бәйле. Каян шул кадәр? Дөрес кан булмаган. Менә хәзер карыйм, минем улым старший өлкәне Марат биюче. Укыды, хореография училищесен бетерде, дәүләт ансамбльләрендә. Хәзер карап торам, улы менә аның икенче улына яшәрм булып килә. Гел бармагычларына басып, мен әйтәм, моның каны дөрес түгел. Бу атадан килә торган нәрсәдер инде. Бу нәрсәдә булса булачак. Ул баланың кем булачагы беленә. Авылда үскәндә минем беренче тамашачыларым тирә күрше инде, сәхнә авыл бүрәнәсе, шунда басып, шунда җырлау, әти кай вакытта килеп чыга капкадан. Бу күптәнме шулай? Күптәннән җырлыйм инде бу. Ну сәгать ярымнар бар бу инде. Сәгать ярым. Күр. Нәрсә бар бөтенсе. Мин мәктәпкә укырга 8 яшым тулганнан соң мин картайып бардым. Мәктәпкә апа уже укыйды. Апа янына утырып укырга язарга өйрәндем. Чөнки җыр текстлар язасым киләдер. Минем мәктәпкә барганда бадый утыра торган балаларга минем инде җыр дәфтәрләрем бар иде. Шуңа Татарстанның атказанга чистин вакытта авылга кайттык үземнең концерт белән һәм минем укытучым сәхнәгә менеп, мине 4 ел укыткан Зөһрә апа иде. Бик яратып укытты, без дә бик яраттык аны. Һәм соңыннан әйтә иде, сезнең кебек яратып укыткан, шулай әйбәт укыган класс чыкмады миннән ди. 20-дән артык бала, шул укытучы әйтә иде. Мин аның башына сугып күп линейка сындырган сез беләсезме дип, чөнки бөтенсенә акырып утырадыр, хәреф белмәгән балаларга яза белеп, укый белеп килде ул дип. Бөтен кешегә ярдәм итәргә ташланадыр. Менә шул холык миңа бүген дә шул. Миңа бөтен кеше жал, миңа бөтен ярдәм итәргә кирәк. Аның белән мин инде үзем нужарамда страдаю автотача иткәндә, әмма ләкин менә шушы бала чакта беренче тамашачы тирә күрше, беренче сәхнә авыл бүрәнәсе һәм беренче критик әти. Укырга кирегә кара кылынгач, кая юнәлендә? Ой, ул бик катлаулы. Мин 10-нчы класста укганда, мине җибәрделәр Казанга монда олимпиадага. Мин бит инде
отличник, активист, һәр Казанда бүтін ярышлар болса салақны жіберер. Келдім, мында біздің бір туғаныбыз профессионал жыршы. Ерак қана туған енді ол. Қан туғаны түгіл, әмі қардашлар. Әкейімнің сіңлісі, міне менің інікәшім абайымның олы бұйыл 10-шы классына бітірі, жырлый, тыңлап қарағыз. Мен бардым, ол мен тыңлап қарады. Тауыш жоқ, оларға да мүмкін түгіл, мында бір нәрсе жоқ. Ол вақытта енді медицина институты, ауыл қожалық институты, финансы институты, университет, бір беш институт, қазір 55-те көрейді ол. Соның бір сәне барып кірдім мен. Әм ұзақ қана бұт алып, күндіз оқып, кеше оқып, заводларда эшләп, түзілішлерде эшләп, 4-ші курсқа жеткеш, екі туған апам білен сөйлесіп, бір нендей медкомиссияда озмыша, мен армияға қаштым. Ішкі ішлерде қызмет етіп, қайттым да 77-ші жылда мен туп-тур консерваторияға кірдім. Менің консерваторияға кіруім өзі бір мәзек. Мен ярты романс жырладым. Ярты романс. Яхинның ярты романсын жырлап, Нәзбгаш Жиганов еді ол вақытта ректор. Бұл айттыр қол жапты да, тоқтатты да, болды рахмет деп шығарып жіберділер. Мен атылып, бәріліп, қабыл ету комиссиясына шау бар, тыңнапта бітірмелер, бүтінсін тыңнылар бешәжі жырлаталар. Мені тыңнаушы да жоқ деп, қашмақшıyım консерватория. Мен келіп қауылға қайтайым да күтім деп жүрген вақытта документларымды бермеділер. Шулай айтып консерваторияға кірдім. Мақсыз тоқтатылған болып шыға бет. Әлбәт, оны мен қоям білейім. Шушы қадарлық мотор юллар урау келемеген. Урау келемеген. Кішкенеден сағат ярымыр концертлар беріп жүрген малай болса да, жігіт болса, бек шоқта болғансыңдыр. Жоқ. Жетті болады. Мен көз алдыра кетірем, жерде сен. Жоқ. Жоқ маны? Тез харакетлі әммәләкен. Шоқ Бик түгіл. жұмық. Тәртіпсізлігін бүтілей болмадым бәлік шақта. Міне менің фотоларını қарасаңыз шақ қатасыз. Бүтін жері түймеленген, комсомолдың ашығы тағылған, класса бірсінде де жоқ, галстуғы тағылған, үтікленген, әбей самауар қашқып үтіклеп берген, мен мазыр деп тапқан. Самауар қашқып? Әр күнні бейтіп ол, күн сайын үтік бетінде жоқ. Самауарға ғана бір жылдатып бере, шыны тағып қойған. Бик правильный едім. Бұл ілінген бүтін штораларыны, бүтін болмашын, өзіңнің жырлап тұрған костюмларың, сәхне киімлерің көбісі бет өзің тіккен. Өзіңнің эскизлар, дизайн. 70-тен артық сәхне костюмы бар менің. Алар неде комбинировать етен ол ежден де артып кетеді. Білесің ме, міне трагик язбышла деп айттым бетейін. Әтейім менің меңа 13 яшты вақытта өзі ділеп бұл дүниядан кетіп барды. Өзі тілеп? Бик баянышлы болған. Мен бик яхшы оқыйдырым, әти өлгәннән соң мен хәтта начар оқый башладым. Чөнки әти юк, нәрсәгә укыган. Каратсынып. Аннан соң яңадан күтәрелә бардым инде мен. Һәм әнием дә авырды. Әнием авырды. Ул бик озак больницада. Ул вакытта резекция желудка дигән әйберне эшләмиләр. Ул ашказанны кисеп алып, кичкәнә генә калдырып, аны үстерүдә резекция желудка. Ашказанны кисеп. Һәм ул безнең озак Мәскәүдә больницада, мин өлкән бала идем, әбием 83 яшь иде. Һәм безне балалар йортларына таратмасын өчен әбием миңа әйтте, балам, безгә шундый көн килде. Сиңа тегәргә, шигәргә, ямарга, чөнки әнекәшләр йон җибен ирлек үзе күрми миңа бәйләргә өйрәтте. Кулда уклау, миңа 13 яшь, 14 яшь булды, борынга ис керә башлады, кызлар керә. Ул кызлар кергәндә карават астына выжылдатабыз, энә белән җип, аннан соң тартып чыгарабыз алар киткәч, әби аларны пырылдатып куып чыгара, чөнки носки бәйләргә кирәк, иртәгә тегеләргә кизеп җибәрергә кирәк. Һәм
Шуннан менә тегәргә, бәйләргә шуннан калды. Аннан соң сәхнәгә килгәч инде ничектер үзем айрым буласым килде, индивидуально. Теге галстуктагы пинжак киеп кенә ничектер миңа кызык түгел иде ул. Аны бәлки бик күпләр яратмаганнардыр да инде, бик күпләргә ошамагандыр да ул. Ләкин мин үз почергымны соңыннан күнделәр, мине шулай гына күрәселәре килде. Минем костюм киеп килгән концертларга сәерсенәләр кешеләр. Бездә Уфага бер заманны килгәндә Илһам ага Шакировлар белән озын кунышлы итек, тиридән һәм анарга галифе шалбар формасында бер кара мин яртылаш үзең бүләк дигән җырны тыңладым. Аны очрашкан саен сөйлим, яртылаш костюм белән күлмәккә монда кадәрле мендерелгән, тагылган башка күлмәк дип инде ул вакытта җиңнәр киң киңәеп монанда беләзек тараеп китә, беләзек җире аптыраш ул вакытта Андай беләр киеше юк диде. мин бөтенләй күргәнем булмаган. Иң беренче яулыкны, яулыктым, сәхнә костюмын тектем 4 әбиләр яулыгыннан. 9 сумга районнан алып килдем, шундый ялтыравыклы полоса үткән 6-9 сум иде, 36 сум күрмәм. Бик кыйммәт, больницада эшлим 75 сумга ярты ставкага. 4 яулыктан тектем ул костюм ул музейда тора районда. Менә арада гына ишетеп калам, нәрсәләр генә эшләмәм, больницада эшлим дигәнен, теге арасында гына әйтеп кыстырып җибәрә. Җырдан башка эшләп шулай үзеңне туендырдыңмы? Мин укып эшләдем иде. Искиткәнсең син Фердинанд. Һәм шуннан соң менә шушы үзеңдә табып, үзеңә син җайлашып алгансың. Һәм костюмнарны күбрәк үзең. Инде бу Күбрәк түгел минем бөтен костюмнар. Минем бар халык артисты булгач та бүген сөйләп торасың менә бу штораларга кадәр үзең ансы кирәкмәс иде, ләкин ошамыймы кешесе? Менә бу тегү, дизайн дигән нәрсәләр инде ул иҗатының дәвамы гына булып тора. Бәлки синең йөрәктә нидер бер Юдашкиннар кебек бер әле ачылмаган бер кеше яши. Нинди Юдашкин урындагы рәсемдә ясый белмим. Табарит ясарга куш ясый белмим. Аның өчен рәсем ясый белергә кирәк бит ул. Нинди Юдашкин. Мин кая нәрсә күрәм, шуны кисәм, сызам да, аннан соң инде үзем тегеп үзем яр. Мин беләм үземнең җитешмәгән якларымны, беләм кайсы ягымны минем. Әйтеп китәле менә хәзер бу талабыз шул хәдә күп кырлысың, бөтенҗә керми калам, берәр җиренә керми калам дип торам, кайсы якта кимчелеге бар икән бу. Ну, гәүдәнең битендән бөтен җиргә килмәгән. Мин атлет түгел, мин спорт залларына йөрим инде, мин әзрәк формада тотарга. Чөнки тавыш зур, дыхание еллар узган саен бит кешенең организмындагы ул бит инде киресенчә китү ягына таба бара, кимү ягына бара. Аны тотып торырга кирәк. Ул зур дыханиене, зур сулышны тотарга. Залларга йөрисең дип. Әлбәттә. Зур тавыш, зур җырлар. Миңа бирәләр һәр вакытта да зур диапазонлы җырлар, югары ноталар. Аларга һәр вакыт көч кирәк, аны диафрагма тотарга кирәк. Шуның өчен Кимчелек дигәндә холыкта нинди кайсы ягыны кимчелек дип. бөтен кешегә дә яхшы булмакчы булам. Бөтен кешегә дә яхшы кеше үзенә начар кеше. Туганына да ярамаган дигән. Айна кояшка да. Әйе. Бөтен кешегә дә яхшы кеше үзенә начар кеше ул. Мин анадан интегәм. Башкача булдыра алмыйм. Миңа бөтен кешегә ярдәм итәргә кирәк. Фердинанд хакында әйтәләрдер инде. Зифа Нагаева ял итәргә барып утырган дип. Менә шул хәтле күп кырлысың, кайсы әллә ничә тапшыру эшләп була. Бала чагыңны бер яклап, монда бер яклап кирип була, бу якка бер яклап. Гомумән тел турында син белән рәхәтләнеп сөйләшеп утырып була икән. Сөйләшеп утырганда да галәмәт күренеш менә бу чәчәк. Кемнең йортында кактус шулай башка төрлеләре зуррак күргән бар. Кем йортында ул Фердинандта гына шундый вак кына эксклюзив чәчәк атып утырган чәчәк. Менә бәлки кеше уйлар бу ясалма түгел. Зифа Нагаева шундый итеп мактады дип әйтә. Бу Аллаһ Тәгаләнең җимеше. Аның колы белән эшләнгән. Мин бу чәчәкне уйлап та тапмадым. Кара туфракка орлык саласың, бәләкәй генә орлык. Шуннан сен аны тукландырсаң, шуннан шушындый муҗиза туа. Бу Аллаһ Тәгалә белән колы белән эшләнгән эш. Минеке түгел. Мин согына сибәм аны. Ой, шулайдыр. Белмим, син бәлки аңа якынраксыңдыр, чөнки без килеп кергәндә җирле туфраклы сауытларын күрсәтә, гөл сауытларында һәм шунда алып чыгып күрсәтә, вак-вак кына уенчык яңа елның чыршысын бизәргә киптереп куйсаң да була, бәлки шул кадәр матур помидорлар, шул кадәр перислар дип бурыч дибез бит инде аның искитәрлек. Менә хәзер инде кайсы җирләрдән тагын кирип әйтәсем килә, син кешеләргә ярдәм итү ягына уйлаганда синдә продюсер түгелме, мин юк дип күпме син егет кызларга теге әйтәбез остаз буларак теге рус телендә әйтсәк наставник, юнәлеш бирәсең, тавышларын кую, үз өстәрендә ничек эшләү, үрнәк алып чыкканнары менә безгә инде нык беленгәне Ярамир. Аның үрнәген беләбез, бик матур тавышлы, бик ничек дип әйтим, халык танып алды. Бу яклапта әйтеп китик әле, менә синең ярдәм күп ул якта, яшьләрне үстерүдә.
Білесме, мен өзім де гомумән менә мин бер сүз әйттем, трагик язмышлы дип. Әмма ләкин мин ул трагедияны комедияга да әйләндерә алам. Шуның белән миңа яшәргә җиңел. Һәм беләм, әйттем, өстемдә дуа күп дип. Ул дуа юкка гына җирлеккә төшми. Ул минем өстемә төшә, һәм миңа Ходай Тәгалә бик күп яхшы кешеләр юлда җибәрде. Мин филармониягә килеп кергәндә, Илһам абыйлар мине канат астына алдылар, Рафаил Ильясов язмаларда алдылар. Аларның миңа булган игътибарын мин уйлыйм, халык көйләре җырлаганга. Мин консерваториядә махсус программа белән укытылган кеше, Нәҗип Гаязов әйткән. Без ишәү генә консерватория тарихында Илһам абыйны шулай укытканда, Илһам Шакировны, Зәһра Сәхабиеваны һәм мине махсус программа белән Нәҗип абыйның сүзе бер булган. Тавышын обкультурить, демәк, тавышны куярга, моңына кагылмаска. Бозмыйча. Ну, консерватория бузмый инде ул. Бузмаска түгел, шул моң калсын. Шул Академия академ тавыш кирәк түгел. Шушы халыкчанлык тавышны саклап үстерергә дигән. Менә шул халыкчан җырлаганга күрә сәхнәгә килеп кергәч, Илһам абый миңа иң катлаулы репертуарларны бирде. O'pкәлидер дип. Ник миңа гынасың бу. Кешеләр гитар дип җырлап, рәхәт тегеләр чыгалар да. Мине көтегендә кирәк. Әзерләнергә кирәк. Шундый катлаулы җырлар. Хәзер рәхмәттән башка бер сүзем юк. Күмәр чабып чабалмады батларда, Ғазизи башылар читтә йөрді, ярлары қалды ятларда. Ғазизи башылар читтә йөрді, ярлары қалды ятларда. Ey kirdiğin sələmlər, bilsin tuğan illərdə, sızılır zavlıqdan, çırlağan illərdə. Sələmlər, bilsin tuğan illərdə, sızılır zavlıqdan, çırlağan illərdə. Курган өлкәсеннән килеп чыкты безнең шушы Хайдарның вафатыннан соң без мондый тавышны 20 елдан артык көттек. Чөнки Хайдар Бигичев вафатыннан соң безнең Казан менә Социалистик опера балет театрында татар опералары лирик драматик тенор булмау сәбәпле репертуардан төштеләр. Җәлил дә юк, тегесе дә юк, Кармен дә юк, Казый да юк, башка чит ил операларыннан инде Отелло да юк. Менә бу егетне без татар мөгендә конкурста таптык. Мин анда 10 ел татар мөгендә жюридә утырдым. Һәм шуны консерваториягә тәкъдим итеп, ул башка җиргә кергән иде. Усалтау җырлап җырлый өйрәтәләр, профессор хатыннар. Мин инде аны күреп, алып, сөйләшеп, консерваториягә китереп, килергә мәҗбүр итеп килде. Һәм менә ул бүгенге көндә минем горурлыгым булып тора, ул әлбәттә мин белән горурланам. Һәм 6 ел без аның белән бер аваз дуэты булып эшлибез. Бөтен дөньяны әйләндек инде без аның белән. Менә 26-25 сентябрьдә мировая опера сенсация дип Сөембикә операсы чыкты. Ул анда төп партияны Иван Грозный партиясын башкарды. Дөньяда бу партияны әле бер кем җырлаган юк. Ул беренче җырлый. Җырлаган партияләрне җырлау бик рәхәттергән. Күчерәсең, моннан өйрәнәсең, тегеннән аласың, тавышларны, авазларны, интонацияләрне бөтенсен каяндыр уже белеп күреп ишетеп үзеңне көнестәргә була. Монда гел үзең генә эшләргә тиеш режиссер ярдәмендә. Һәм шул операны ул шул кадәр югары дәрәҗәдә җырлап чыкты. Һәм аның белән инде мен хәзер Свердловский театры кызыксына, Красноярский кызыксына, Большой театр кызыксына, Италия кызыксына. Әлбәттә менә бу татар баласы. Бу инде бергәләшеп эшләү һәм шушы кешеләргә үземдә булган бурычны кайтаруымның бер мисалы. Алар тагы бар, Рифат Гәрәевләр, Руслан Хәсәновләр, мөмкин булганнарның барсына да ярдәм итәргә тырышам. Афарин, безнең якларда да менә шушы тандым дип әйтәбез инде үзебезчә булмаса да сүзе ныклап якын итеп әйтәсем килә күрәсе иде. Шушы тамашаны дип утыралардыр телевизор караучылар. Бәлки Язган булсын иншалла. Чөнки вакытыгыз бик кадерле, чит илләргә дә чыгып шундый бик катлаулы эшләр дә башкарып йөреп, мондый вак концертларга вакыт эскала торгандыр Фердинанд. Халык бик концертның ирисе вагы юк, беләсезме? Юктасын, аның вакытының ирисе вагы бар бит. Вакытның да аннан бар. Безгә концертның менә еллар узган сайын аның һәр бер репертуар. Тәмлеме, яратасыңмы концертлар? Мен сәхнәдә чыгыш ясаганда нишли? Икенче төрле халәткә керәме? Икенче Фердинанд булып яшәп аламы шушы бер җыр барышында да хәтта. Шунда тыңлап үтәсе килә. Әлбәттә җырчы
Үйіндегі халет белән сәхнәгә чыгарга тиеш түгел. Өйдәге халет төрлечә булырга мөмкин. Син бер генә җырларга чыгасыңмы, син шул образда чыгара тиеш. Әйтик, анда син чыгасың Бибисаран җырларгамы, Эскадрон җырларгамы, Сандугачны җырларгамы, син шул халеттә булырга тиешсең. Һәм шул образда 3 минут эчендә син бер тарих турында сөйләргә тиешсең. Әлбәттә ул шулай. Еллар узган саен дулкынлану юк инде, җаваплылык кына арта бара. Җаваплылык. Чөнки син халык артисты, син тәҗрибәле артист, синнән сорау күп. Концертлар күп. Шуңа күрә мин менә бу сәхнә костюмнары турында сөйләштек. Мин аларны шушы җырларга тәңгәл китереп, мин анда теге Буранбайлар, Эскадроннар, Бөдрәталлар җырларга чыкканда футболка джинс киеп чыга алмыйм инде. Анда милли киемнәр, милли костюмнар. Җавап монса. Хәзер тизе чыккан тишек штан белән ул тишек штан Америка тоткыннарыннан чыккан әйбер. Без аны хәзер мода итеп киябез. Ул бит робот дип әйтелә инде, төрмә спецовкасы. Һәм без рәхәтләнеп аны мода итеп кидек, чит илдән кергән, тишек тиз башлары чыккан, шуның белән сәхнәләрдә буталабыз, һәм шуның белән халык көйләре җырлыйбыз. Татар халкы тирис түккәндә дә штанын җамап кигән. Менә мода дигәндәй җаныңны әрнеткән ниләр бүгенге көнне эстрадада? Бүгенге көн эстрада дигән нәрсә синең өчен? Эстрада юк. Менә безгә кадәр булган Илһам абыйлардан калган мирасны сәнгать советлары бар иде, тикшерүләр бар иде, юнәлеш бирүләр бар иде. Анда да бар иде, артыгын кыланулар бар иде. Шәхсилеккә калдырып кемнәрнедер буулар бар иде, кемнәрдер чыгарма бар иде. Хәзер менә ул буаны ачтылар һәм китте. Георгий Ибушевның бер шигыре бар, халкыма дигән. Гөл эзләрсең, гөл тапмассың, гөл тамырын шүк кисәр дигән. Менә шул шүк хәзер кисте гөлнең тамырын. Әмма ләкин гөлләр бар әле. Милләт, дәүләт тарафынан менә безнең хәзер Атлатугай исемендәге филармония каршында Илһамият иҗат төркеме эшли. Бу Илһамият иҗат төркеме сәхнә ветераннарының җаннарын тотып тору, рухландырып тору, өлкән буын тамашачылар белән аларның матдиягын карау. Бу безнең президентыбызга чиксез рәхмәтләр. Ул безнең президентыбызның кайгыртуы. Ул акчасын бүлеп бирде, Минтимер Шәрипович автобус бүлеп бирде, Кадим Назырович Нуруллин филармония директоры шуларны җыйнап, аның идеясе белән эшләнде ул. Ихтимал итмәсә дә буладыр. Эшләделәр, киттеләр, пенсияләрне алалар дип яшәргә бар. Әмма ләкин юк. Менә чөнки эстраданы, чын сәнгатьне менә шушылар тотып тордылар. Яшьләргә үрнәк булсын өчен, әсбап булып торсын өчен, шушы 86 яшын тутырган Эмиль Җәләлетдинов чыгып, рәхәтләндереп басып, чын сәнгатьне күрсәтә бүгендә. Яшьләргә карагыз, күрегез. Бүген бар дискотека, бар шоу сәхнәдә, бар тамаша, әмма ләкин буларның бик күбесе сәнгатькә бернинди дә катнашы юк. Кәсеп кәйдә. Бу сәнгатькә кагылышлы әйбер түгел. Әмма җанны згәне шул бит Фердинанд халык бара, халык агымы шул якка китте. Чөнки буыннар тәрбияләнде радио телевидениедан көзгө вак яңгыр кебек гел шуны аңына сеңдереп торды. Менә бу сәнгать дип аларга шуны токыдылар. Ә безгә сәнгатьне симфоник оркестрлар, опера театрының әйдәп баручы җырчыларның җырлары, оперлардан ариялар, Чечосаннарның татарча Зөләйха Хисмәтуллина минем укытучым профессор Хисмәтуллина Чечосанның япон әсәрләренең татарча тәрҗемәләрен без тыңлап үстек. Мөнирә Булатовалар, Алтын чәчтән Җәлил оперларын, Нигъмәт ариялары, Җәлил арияларын без тыңлап үстек. Бездә чын сәнгатькә орлык салдылар. Ә без кемгә бүген нәрсәдән орлык салабыз? Киләчәгә димәк ничек күз аллана булып чыга инде, мин хайран булып. Киләчәк күрсәтер дип әйтергә дә ярамый. Әмма ләкин мөмкин булганны эшләргә кирәк. Менә татар авыллары бетә. Бетә бит. Чөнки эш юк. Эш булмагач яшьләр калмый. Яшьләр калмаган икән балалар юк. Балалар булмый икән татар мәктәбе юк. Менә соңгы вакытларда Тукай премиясе лауреаты Гази Нурмуратның "Кайтарыгыз авылымны" дигән шигырене минем иҗатташым Айдар Фәйзрахманов, Россиянең атказан Татарстан халык артисты, бер педагогта укыды, бергә елларда эшләдек. Минем дустым ул җыр иҗатты "Кайтарыгыз авылымны" дигән. Үзләре дә монда тора алмады, үзләрен дә чит ят җирләр алды ди. Мин аны башлыйм, әтием тапкан чишмә әйтте шилтерәп, китмә.
һәм карап калдым өлдереп. Мин чыгып киттем читкә. Шишмәнең инеше кебек китеп әллә кайларга, язмышымны илтеп салдым читтәге дәрьяларга. Аннан кайтты болыт булып, газиз туфрагым тартты. Яңгыр түгел, минем күздән туган илдә яшь акты. Күрәм, шишмәм шилтерәми, калгандыр яратып миңа әйтәсе сүзләре күп. Томаланган, әтиемнең йомылган күзләре күк. Дигән шигырь белән менә шушы авылларны кайтару, авылларны саклап калу, телдә авылда сакланыр иде. Менә шуларны эшлибез. Мин эшли алам. Мин сәясәтче түгел, мин политик түгел. Дәүләт думасына бер 10 гына штук дияр идем, Фердинанд Салаховны тартып куйсаң да әзрәк үзгәреш булыр иде дә. Минем думада утырга Сәясәт. ниятем. Әмма ләкин минем үз сәясәтем, мин сәясәтче түгел. Мин сәясәтче булырга тырышмыйм да. Мин кулымнан килгәнне, мөмкинне җырым аша әйтергә телим. Аны миңа кадәр дә шулай иттеләр. Разил Вәлиевнең Дулкын дигән җыры бар. Елга ярын сагынып елый диңгезнең дулкыннары. Читкә киткән татарларның, буны Илһам абыйлар җырлады. Әйләнеп кайталар Хәсән Туфанның. Киткәннәр ки каш шикелле әйләнеп кайта бу якка. Туган җир сыймый шул яулыкка төйнәлгән туфрак. Да, яулыкка төйнәлгән туфракка. Менә бу уйлар, бу фикерләр йөзгән җыр иленнән тыш син күпме хезмәт булдырасың, ул синең кастинглар дибез, конкурслар, фестивальләрдә һәрвакыт сине мин сәхнәләрдән күрәм жюри конкурсларында. Бу хезмәтең турында бер никадәр. Конкурслар бик күп инде. Алар барысы да төрки дөнья белән бәйләнгән. Һәм конкурсларда менә сез әйтәсез бит, мин кая утырганда, мен шулай пресс-конференцияларда бик чыгыш ясарга туры килә. Мөмкин булганы үз илеңне, үз җиреңне, Татарстаныңны, үз музыкаңны, милли музыкаңны, милли телеңне булдыра алганча кадәр якларга, сакларга һәм үз ишеңне кертергә кирәк. Һәрбер бездә менә без шулай уйласак, мин оныкларым каршында, тел каршында, илем җирем тыңлаучыларыма, үземнең тыңлаучыларыма хилафлык кылмыйммы, мин тугры хезмәтемне итәмме, гадел итәмме, гадел җырлыйммы, мин фонограммага җырлыйммы, мин ничек алдаларга тырышаммы, мин бу сорауларны һәрвакыт үзеңә биреп торырга кирәк. Һәм шул вакытта иҗат туа, сәнгать кеше шәхес булып үсә, шәхесләр алар бик күп булмыйлар. Бик күпләр, һәрбер сәхнәгә чыккан кеше шәхес була алмый. Безне менә шул Илһам абыйлар, минем консерваториядә укыткан профессорларым, консерваториядә Нәҗип Җиһановлар шәхес булырга өйрәттеләр. Без шуның өчен укыдык. Шуның өчен без сәнгатьтә булдык. Ни өчен 38 ел без сәнгатьтә һәм бүген дә без сәхнәдән төшмәгән. Телевизор караучыларыбыз әйтәдер инде, шул кадәрле безне уйга батырды бу тапшыру белән, гел җитди сораулар бирә. Фердинанд җитди безгә кызыклырак якларында аш инде син дип утырганнарын тоемлап торамын. Шуңа күрә хәзер сораулар бирәм һәм кыскарак җаваплар күбрәк алып калырга тапшыру ахырына табан йөгерә. Җил тизлегендә инде үзе бит ул күпме телевизион тапшырулар эшләгән кеше. Ул җәмәгать эшлеклесе буларак та оештырган тапшыруларын җиттиләр, аннары тәмлегә охшаш инде матур тапшырулар, телевизион тапшырулар алып барган кеше. Шушындый үземә дә кызыксындырган сорауларга җаваплар аласым килә. Зур мәхәббәт белән тормышта шундый олы йөрәклек очрашканмы? Шын мәхәббәт. Нәрсә ул очрашкан булса? Синең өчен, Фердинанд өчен мәхәббәт сүзе. Мәхәббәт ярату киң мәгънәсендә бар. Телеңне, илеңне, җиреңне, эшеңне, хезмәтеңне, Зифан Агаевны бар ир белән хатын яратуы. Ике. Беренчесен без әле сөйләшеп утырган бөтен аралыкта аңладык. Да. Бар. Мин чын мәхәббәтнең нәрсә икәнен беләм. Мин аның нужаларын күрдем. Мин аны аңлата алам. Әмма ләкин ул телевизион тапшыру өчен түгел. Һәр кемдә сер калырга тиеш. Сер булмаганда, ни өчен хәзер кызлар, урамнардагы кызлар кияүгә чыга алмый интегәләр. Чөнки оголенныйлар, шәрәләр бар булганы уже күренгән. Карадың, уже күренгән. Сер юк. Сер юк. Күренде. Товар на лицо, сафтатарча әйткәндә. Сер калмаганда ул кызык түгел. Кызык булмаган кеше кемгә кирәк? Мин шын мәхәббәтнең нәрсә икәнен беләм. Авыртырып хәтердә калган сөюме. Яктылык булып хәтердә. Трагик сөю даже. Һәм ул гомернең кайсы кисәге ул яшьлегрәк чакта калганмы? Әллә шын тормышта иң беренче мәхәббәт һәм бу зата килгән.
һәм югалтулы. Инде юк та, дөньяда да юк. Вообще. Барыбер әйттердек һәм бу фикер бик тә безнең тамашачыларыбызга кызыклы. Бәхет. Син бәхетлеме? Бик. Менә парадоксально иң бәхетле җырчы. Чөнки яшәмисең диделәр, яшәдем. Җырламыйсың диделәр, җырладым. 58 яшында 60 яшына кадәр тагын әйттеләр, әгәр хәзер син бу операциядән соң сәхнәгә чыксаң, син икенче операциягә килмәячәксең, уже без син белән давай хужалык. Мин шул Мәскәүдән кайтканда, мин машина белән кайтардылар, мин хәтта аппараттан да аермаганнар иде. Мин юл буе уйлап кайттым, нәрсә җырларга, нинди репертуар белән сәхнәгә чыгарга. Һәм менә мин бик рәхмәтле шул әйтеп киткән Ярамир Низамутдиновка. Ул мине алып чыкты, аңа шанчынып, абзый, чыгабыз. Аңа кирәк иде үсәргә. Ул үсәр дип тә түгелдер инде. Чөнки безнең гаиләгә бала булып кирде ул, минем улларым белән дуслашып, алар белән улларым да әйттеләр, әти, аңа ярдәм кирәк, син аңа ярдәм ит. Һәм супер тавышлы булгач та инде. Без бер-берегә терәк булып, мин уйлап утырдым. Һәм мин сәхнәгә чыктым. Хәзер мин рәхәтләнеп сольный концертлар эшлим. Иң катлаулы репертуарны җырлыйм. Һәм чит илләрдә мин дөньяның 37 илендә җырладым, татар илчисе булып. Дөнья күрдем, үз илемдә яшим, үз телемдә сөйләшәм. Теләгән кешем белән очраша алам. Зифан агай белән очрашырга теләдем икән, мин бүген аны үземә очраштырдым, рәхәтләп сөйләштем. Миннән дә бәхетле кеше юк. Мин бу бәхетне башкаларга да телим. Әгәр дә мин ниндидер бәхетсезлекләр, бәхетле кара көннәр булган икән, ул минем язмышым аша узарга тиеш булган. Бусы Худайдан килә торган әйбер. Үлем белән картлыктан качып булмаган кебек, үз язмышыңнан да кача алмыйсың. Һәр кемнең язмышы үз кулында, үз характерында. Син нинди холыклы, сине шул язмыш көтә. Бик күп нәрсәләрне мин үз өстемә үзем дә тартып алдым. Кирәкме иде кысылырга? Кысылмыйча да яшәргә була. Карап тор, читтән генә карап тор. Менә безнең Әлфия апа авырып китте. Салават шул вакытта иң беренче Әлфия апаны коткарырга ташланды. Без көтеп тордык. Түтәебезнең терилеп сәхнәгә килгәнен. Барырга буладыр ия. Ләкин менә шундый очраклар күп булды. Мин дә шундый җирләргә үземне кертеп җибәрдем, ташландым һәм күп мәшәкатьләр күрдем, күп хәсрәтләр күрдем, күп бер шулар. Ләкин мин шулар белән бәхетле. Мин ярдәм итә алдым аларга. Аннан арты чыгасы сорауга җавапны әле үзе бирде. Фердинанд, чөнки бик матур фикер яңгыраттың бит әле. Без язмышыбызда күп әйберне үзебез эшлибез, халкыбыз аркасында. Менә мин үзем өчен алып утырам. Мин яртылаш сөйләгән сүздә мин ярты Фердинандта минем дә яшәвемне күзәтеп утырам. Мин искитмәле. Бүген вакыйга булып утыра әле минем өчен. Фердинанд шул хәтле сөйнәм. Очрашуга әйтәсе килә, бәхет язмышка димәк син ышанасың. Язмыш йөртә, шулаймы? Язмыш. Ул безгә төректән кергәндерме ул сүз? Язылу, Худай язган дип әйтәбез. Язмыш дибез. Язылган. Димәк, каяндыр без бит аны каләм белән, кул белән акка кара белән язмаган. Каяндыр килгән Коръәннән ингән сүзме бу? Худайдан ингән сүзме бу? Төрки телдән кергән сүзме? Әмма ләкин язмыш бар. Худай Тәгалә шулай язган дип сөйләшәбез бит. Гел матур фикерләр, гел яхшы юнәлешкә матур фикерләр сеңдереп утырам. Ялгыш адымнарың булдымы үзеңдә? Атлаганы бер ялгыш. Акыллы булам дип, бөтенесен дөрес эшлим дип, поездның соңгы вагонына кол булган утыручы ул мин. Гел ул китте, сау бул поезд. Гел акыллы буласым килеп, күп хаталар, әллә нинди хаталар бар. Әмма ул хаталар да минем үземнеке. Үзеңдә нине гафу итә алмыйсың? Бар шундай әйбер. Бармы? Бар. Серме? Улым тыңласа әйтер инде. Менә кичкенә вакытта мин аны бик наказывать итәдем, кул белән. Хәзер шунча. Көндерә. Бәлки аның нәтиҗәсе яхшыдыр. Бәлки ул тәрбияне Ул нәтиҗә, беләсезме, ул нәтиҗә куркудан китерә иде. Мин аны 10 яшында Уфага хореография училищесына алып киттем. Аннан соң башка училищеларга гел курку, гел группировкалар иде Казанда безнең. Үзәктә тордык, гел куркудан. Тиләй булмасын, булай Тегеләр булмасын. яхшы итәм дип. Тел белән кирәк булган. Менә хәзер әйтәм инде. Һәр кулымны кисеп алыр идем, конечно, аңа суккан өчен. Әмма кем бик үкенәм. Менә гел шул Башка кеше булса әйтмәс иде дә бу Ишемне шул тырнап кына тора түгел, актарып тора менә шул. Нишләп шул балага сукты мин? Поездның теге азакы вагон артыннан карап торганнан бөтенләй кабат кайтып китсәң,
Кайтмыйм, икенчесенә утырып китәм. Шулаймы? Көтәм, бик Баласы сабырмый. килмейме тегендә? Килмей, тегенем киләм, икенче состав көтәм. Утырам барбыр. Утырам. Тегесе дөрес булмады, бу сынады утырам дип китәм, барам. Кайту булса яңадан башлаганда ниндидер халәтлек, хәл вакыйгалар аралыгында үзеңне үзгәртер идеңме? Үзгәртмәс идем, шулай да бик әйбәт. Интегеп, тагын үзгәртәм дип үземә шәхәт ясап ятмыйм. Шулай бар, килсә Бу әйбәт инде торды. әлеге каланчадан, әлеге акылдан, бит тәҗрибәдән чыгып әйтәйек буланы. Әйе. Инде тәмлерәк тә сораулар, позитив яклап, килә тапшыру азагына, теге булгач тапшыруда булды дидек телевизион вариантта тәмле. Булай да мин беләм, синең бик тәмле итеп ашарга җирләргә яратканыңны. Менә бу яклап та әйтәсе килә. Нинди ризыкка өстенлек бирә икән Фердинанд? Башкортстанга килсә ни әзерләп көтәргә? Мин беләсезме, урыста бер сүз бар, всеятный дигән. Хуҗа Насретдиннән сораганнар, хуҗа абзый көннең кайсы якында, кайсы сәгатендә ашау яхшы дигән. Безнең ише Жарлы Жабагайга кайчан эләкте шунда ашау яхшы ди. Дип җавап биргән хуҗа. Без артист халкы кая нәрсә эләкте, шуны ашап. Бер кайчанда бу әйбер кирәкми, бу әйбер кирәк дип утырмыйм. Нәрсә бар, шуны белән тукмам. Миндә теге ашаудан культ ясамыйм. Ризык бар, һәм мин анда тукланам чиктә булса. Фигура тумыштанмы менә бу? Нәсел шундый. Диета бер нигә кагылмыйча. Нинди диета. Төнгә 3-4 кайтып утырабыз, ашыйбыз, аннан соң ятып йоклыйбыз. Нинди диета? Иртәгә торасың, вакыт бар икән, бер стакан кофе чыгып чабабыз, игенчелеккәнчегә кадәр. Юк, яратып пешә торган ризыкларым бар, чебуреклар, ниләр, шундый мантыйлар, шундый камырышлары, шпинаклар, ашлар, харчалар Дуслык. Нәрсә ул синең өчен бармы, синең дустым дип әйтер кешеләр? бар. Берничә кеше бар. Дуслар күп булмый. Берничә кеше бар. Менә өлкән яшьтәге бар Имам Гәрәч. Аны безнең Башкортстан артистлары белә, Назифәләр бик яхшы беләләр, Бәркем Кәем Гөлсем бик яхшы беләләр. Гөлсем белән бит Хәбибуллина белән 6 ел бергә эшләдек бит. Миннән чакырып монда Башкортстаннан китереп эшләттем. Үзем белән бригадаларда бөтен дөньяны әйләндек, без аның белән Назифәләр дә беләләр, Имам Гәрәч. Ул Россиядә бердән-бер 50 елдан артык акылга зәгыйфь балалар йортының директоры булган кеше. Һәм бар тагын бергә хезмәт иткән шулай Фердинанд исемле дустым бар, Шуннан ары килгән дуслык, хезмәттән ары киләме шул дуслык? 40 елдан артык. Менә әле генә янына кайттым, яңа гына янына кайттым. Кайбер кеше телефоннарын сөндерә, китә, бөтенләй югала. Кайбер кеше алдына шарап куя, хәмер куеп утыра. Кайбер кеше бөтенләй кешеләргә бара, якыная. Үзен каяндыр табарга, нидер ысуллар эзли. Фердинандка нык авыр сәгать минутлары була. Ул шул минутта нишли? Кемгәдер мөрәҗәгать итәме? Үзе белән генә каламы? Ничек чыгасың? Юк, мин ялгызлыкны яратмыйм. Мин ялгыз утырып ашарга да яратмыйм. Кеше булмаганда мин утырмыйм да, стилгә дә, кухняга да кирмәгән көннәр бар. Чөнки ашарга су ичеп кенә чыгарга мөмкинмен. Андый вакытларда я үземне эш белән эшлим бер нәрсә. Менә өйдә теге безделушка дип әйтәбез, төрле агачлардан, агач тамырларыннан шундый нәрсәләр җыеп, аларны эшләп, шундый нәрсәләр ясыйм. Я булса тегәргә утырам, чөнки я укый башлыйм. Шул кадәрлек теге нык су эчәсе килгән вакытта ичеп туеп булмый бит суны менә. Сусаган вакытлар. Туктатырга кирәк, организмга сеңгәнен көтеп. Шундый кичерештә мине вакыт кына кайызларып туктатырга мөмкин. Фердинанд белән сөйләшүнең ахырын якынлаштырып, гамәлдә үзе дә аңлап тора инде Фердинанд. Мин әгәр дә урынны алышып утырган булсам, форсаттан файдаланып, Фердинандка үзе теге якта утырган Фердинандка нинди сорау калды, мин менә шуны, бу сорауны Фердинандка бирер идем дип, нинди сорау, калган сорауга җавап бирер иде үзе. Менә кешенең иң зур бәхете кирәк булды. Кирәклеме син? Менә шул сорауны бирде. Син кирәклеме? Әйе. Кирәклеме? Менә мин үземне бик бәхетле кеше саныйм, чөнки мин кирәк. Мин кирәк гаиләмә иң беренче, балаларыма кирәк. Терәк булыр өчен апама кирәк мин. Җырымны алып җырлар өчен тамашачыма кирәк мин. Мине тыңлый, алкышлый, җылый тыңлыйлар, әле менә мин төнлә генә кайттым, кичә менә җылап кирде, калтыранып, кул куйдылар фәни. Шундый тетрәнеп килеп керә, берничә кеше килеп. Кирәк. Дусларыма кирәк. Эзли табып була дөньяның җайлы җирен. Яши ашып була тормышның күпме
Сирин, мәшәкатьләр күп булса да уф дип әйтмим әле, авыр булса да түзәмен, яшим бит, яшим әле дип, олы сәхнәләрдән алып, кече сәхнәләрдән алып безгә җырлый Фердинанд Сәлахов. Җырының сүзләре белән хушлашам. Үзенә мөрәҗәгать итеп, яшә дә, яшә әле Фердинанд. Сәхнәләрдән, йөрәгеңнән, җаныңнан халкыңа, тамашачыларыңа нур чәчеп. Риза булганыңа тапшырда катнашыңа мең рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы ахырына якынлашты. Һич югында шулай яшәргә омтылыйк, бергә булыйк. Киләсе күрешүләргә кадәр.